Бүгін Бүтін Россия білім күні. Әлігі бейрам оңайынан Татарстан Республикасы президенті Рүстем Миннаханов мөрәҗәгать белән шықты. Барлык укучыларны, урта һәм югары уку йортлары студентларын, педагогик җәмәгатьчелек вәкилләрен, укытучылар һәм тәрбиячеләрне, тренерларны, Татарстан мәгариф системасы хезмәткәрләрен, ветераннарын күтәренке һәм якты рухлы бәйрәм білім көне оңайынан ихлас котлыйм. Яңа уку елы башланган көнне 1 сентябрьне без һәр чак гомум дәүләт дәрәҗәсендәге зур Bunlar arasınдағы нықлы бәйләнеш, күп милләтле халкыбызның мәгърифәткә һәм яңадан яңа фәнни ачышларга булган көчле омтылышының чагылышы буларак кабул итәбез. Иң әүвәл бу дулкынланып тәүге кат мәктәп бусагасын атлап кергән, якты хатирә булып күңелләрендә гомергә сакланачак беренче укытучылары белән очрашкан, танышкан 1 сыйныф укучыларының бәйрәме. Бөек илебезнең киләчәге турыдан-туры яшь буынның ни дәрәҗәдә белемле, мәдәниятле, ирекле, җаваплы һәм нык фикерле булып үсүенә бәйләнгән. Мәгариф өлкән проекттан хәзерге заман мәктәбен камилләштерүне һәм цифрлы нигезгә корылган белем бирү программасын уңышлы гамәлгә ашыру, фәнне югары технологияле, чит илләрнекен алмаштыра алырдай продукция җитештерүгә юнәлтү безгә күркәм нәтиҗәләргә ирешү өчен юллар дип ышанам. Татарстанда цифрлаштыру елында уздырыла торган чаралар моңа зур этәргеч бирергә тиеш. Белем көне мөбарәк булсын, диелә Рөстәм Миннахановның котлау мөрәҗәгатендә.